кеш булмаганга күрешүне келгидә күңел. Сагынуларга түзми бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Безнең әдәбият, сәнгать, мәдәният күңелләргә якты нур бирер. Мәңгегә хәтердә бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Мәскәүләрдән Казан, Уфаларга кадәр безнең җырлар булды бер күпер. Нинди акыллы сүз, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Безнең очрашулар бик еш булмаганга күрешүне келгидә күңел. Сагынуларга түзми бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомер. На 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 Кадерлі достар, әрбір бик зур әлбәтнең дәшиге була. Безнең бүгенге концертыбыз да ахырына якынлашты. Дорогие друзья, разрешите поблагодарить дирекцию, администрацию и все технические службы киноконцертного зала «Мир» за то, что они нас так тепло и душевно приютили. Спасибо вам огромное. А также мы благодарим вас, наши дорогие и любимые зрители, за ваше внимание, за вашу теплоту и за ваши аплодисменты. Спасибо вам!